Шығарылышыбызны хава тырышынан башлыйбыз. Қышның бірінші айы декабрьға да аяқ бастық. Әмма қыш әлләне ашықмай шикелле. Инде декабрь айы жетсе де, қар бик аз яуды әле. Халық сынамышларына қарасақ, бүген 4 декабрьдә күктә күп санлы болытлар күренсә, тиздән суытачак. Буран булса, жылы һәм қарсыз қыш турында сөйлейм. Синоптиклар бу атнада республикада қар, буран, бозлауы һәм көчле жел булырга мөмкин дип фаразлый. Бүген 4 декабрьдә көндез һава температурасы 6 градуска кадәр салкын булыр дип көтелә. Иртәгә 5 декабрьдә 9 градус салкын. Буа районының югары Лошчы мәктәбендә офицер, танк взводы командиры Вадим Журавлев белән очрашу узды. Әлеге чарага югары Лошчы авылыннан махсус хәрби операцияга киткән хәрбиләрнең әниләре, хатыннары да катнашты. Очрашу мизгелләре турында Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин язмасында. Югары Лошчы авылы җирлегеннән 8 егет махсус хәрби операциядә катнаша. Аларның берсе икеләтә батырлык ордены кавалеры, профессиональ хәрби Вадим Журавлев егет кечкенәдән патриотлык хисләре белән яна. 11 сыйныфтан соң Казан танк училищесына укырга керә. Отличное мероприятие. Бик әйбәт чара бу. Үземнең туган мәктәбемә кабат килүемә, укытучыларымны күрүемә бик шатланам. Очрашуга килгән геройның әнисе дә очрашуны ихлас күңелдән хуплады. Аның фикеренчә, тылы тыныч булу хәрби өчен бик мөһим. Такая поддержка очень нужна. Такой крепкий тыл. Югары Лошчы авылы җирлеге башлыгы Гөлнара Усманова СВОда катнашучылар әниләренә, хатыннарына чәчәк бәйләмнәре тапшырды. Аларның якыннарының җиңү белән әйләнеп кайтуларын теләде. Безнең авыл җирлегеннән махсус хәрби операциядә 8 күп бала катнаша. Шуларның әниләрен бүген матур иттереп мәктәпкә чакырдык. Матур бәйрәм үтте. Очрашу ихлас атмосферада узды. Залдагылар Вадим Журавлевның сугышчан юлы турында сөйләгәнен тыңладылар. Бүләккә концерт күрсәттеләр. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Мәгълүм булганча, Татарстанда махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә адреслы ярдәм чаралары күрсәтү өчен «Забота о своих» үзебезнекеләр турында кайгырту дип исемләнгән республика программасы эшли. Россия президенты Владимир Путин бу турыда болай дип белдерде. Геройларыбыз чын мәгънәсендә батырлар, алдынгы сызыкта катнашучы геройлар. Алар үзләренең кирәклеген, якыннарын, гаиләләрен тәэмин итә алуларын тыеп эшләргә тиеш дип ассызыклады ил президенты. Махсус хәрби операция зонасында катнашучыларга республикабыз һәр даим ярдәм итә. Бу изге эшкә район, авыл халкы да бик теләп кушылды. Әйтик, Түбән-Кама агросәнәгать көллиятендә хәрбиләр өчен беләзекләр үрә торган остахана эшли башлады. Әлеге беләзек ярдәмендә жгут салырга, настилкалар ясарга, кир киптерергә мөмкин. Студентлар белән бер рәттән бу эштә укытучылар да катнаша. Эшнең барышын Түбән-Камада хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина да күреп кайтты. У вас всех есть веревки, берем их за узелок и обводим вокруг кистью. Түбән-Кама студенты яшьтәшләренә беләзек үренең нечкәлекләре турында сөйли. Башта моны үзе үзләштергән, хәзер башкаларны өйрәтә. Беренче карашка гади генә бау кебек, тик ул һәр хәрбинең кесәсендә булырга тиешле әйбер. Кирәк булса, аны просто тартасың да и ул ачыла. Аны жгут сыман использовать итәләр. Башта беләзекләрне берничә кеше үреп караган, тора-бара башка студентлар да кызыксынган. Хәзер әлеге эшкә 75 егет һәм кыз җәлеп ителгән. Алар арасында туганнары, махсус операциядә катнашучылар да бар. Һәрбер солдатның кул астында мондый жгут, мондый браслет булса, дип әйтик, мондый беләзек булса, аларга бу яшәү өчен тагын бер мөмкинлек булыр дип ышанабыз инде без. Беләзек үрүдә укытучылар да катнаша. Әлеге эшкә агросәнәгать көллиятенең Әгерҗедәге филиалы студентлары да кушылган. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән-Камадан. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Шулай ук Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучылар 305 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү ала. Ул бу елның 31 августыннан соң контракт төзегән хәрбиләргә бирелә. Указ 2023 елның 31 декабренә кадәр гамәлдә.
Башка хәбәрләргә күчәбез. Авыл халкын һәр вакыт кызыксындыра торган сорауларның берсе булып пай җирләре тора. Республикабызның район авылларында арендага бирелгән пай җирләре өчен халыкка азык-төлек белән, ягъни будай, арпа, шикәр комы тараталар. Әйтик, Опас районында бер пай җире 7240 сумны тәшкил итә. Тулырак алдагы язмада. Ильяс Идиятов 37 ел дәвамында авыл хуҗалыгы өлкәсендә шофер булып эшләгән. Аның үз җир пае бар. Бүген ул сөенә-сөенә шикәр кымын алып китә. Үләнен дә алабыз, икмәген дә күп алдык. Менә калган акчасына писек бирделәр. Бик әйбәт чәй эчәргә кирәк бит. Свияга агрофирмасы шикәр кымын халыкка таратуның җайлы ысулын сайлаган. Мондый юлны халык та хуплый әлбәттә. Бик сөенеп, үзебезнең амбарга кайткан, бер дә әллә кая барып йөрүсе юк. Рәхмәт җитәкчеләргә, менә безгә шундый уңайлыклар тудырганнар өчен. Халыкка җиңелрәк булсын дип, шул сәбәпле прямой буадан бу менә Күкүз җирлегенә 450 капчак песок пай җиренә кайтты. Авыл җирлеге башлыгы Рузия Низамова быел эш бик оешкан төстә бара дип билгеләп үтте. Булай кайтарып биргәч бик уңайлы инде. Аның кайберләре көтә инде авыл саенда булмас микән дип. Но инде булышалар, тирә күршеләр апайтып бирәләр, булышалар. Халык килә, халык бик канәгать, бик рәхмәт әйтәләр җитәкчеләргә. Шулай миңа да рәхмәт әйтеп китәләр, шул хисаптан. Менә шулай бик әйбәт булды быел. Быел менә бөтен аласы бурычлары менә шушы шикәр кымы белән каплап бетерә. Агрофирма. Алия Галиуллина, Гөлнас Уалиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Һәр шимбә башкалабыз Казанда традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре уза. Шәһәр халкы азык-төлекне ваклап сатудан 15%-ка түбәнрәк бәягә сатып ала. Яшелчә, ит һәм башка товарларны республиканың 22 муниципаль районы һәм агросәнәгать комплексының 18 оешмасы тәкъдим итә. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре Казанның 14, Чаллы шәһәре һәм Яшел Үзән районының 2, Түбән Каманың 3 мәйданчыгында уза. Мәйданчыкларда даими рәвештә ветеринария санитария шартларын тикшерәләр. Исегезгә төшерәбез, ярминкәләр 23 декабрьгә кадәр дәвам итә. Шулай ук тулырак мәгълүматны 223 27 72 кайнар линия телефоны аша да белергә мөмкин. Шушы көннәрдә Зәй районының югары мәлем җирлегендә авыл җирлекләре башлыклары өчен семинар киңәшмә узды. Билгеле, мондый чаралар бик кирәк, чөнки алар башка авыллардагы яңакларны күреп, үзләрендә булдырырга тырышалар. Шул исәптән бу файдалы тәҗрибә уртаклашуда. Семинар киңәшмә нәтиҗәләре турында Зәйдәге хәбәрчебез Әдилә Борханова репортажында. Районның авыл җирлекләре башлыклары бу юлы югары мәлем җирлегендә. Район башлыгы катнашында күчмә семинар бара. Катнашучылар Фаил Хакимуллин ихатасында булып, аның крестьян фермерлык хуҗалыгы эшчәнлеге белән таныштылар. Тырыш Хакимуллиннар 50 баш бозау асрый. Он в 2019 году зашел в грант, он получил грант. 2015 елда ул 4 миллион сумлык агростартап грантын алды. 1 миллион сумга трактор сатып алды. 3 миллионга арендага ферма, арендага алынган җирләре бар. 50 баш бозау үстерә. Үзләренең җирендә арпа печән үстерәләр, җәйләрен болынлыкта электр көтүчесе белән малларын тотсалар, кышын махсус утарда да үстерү мөмкинлекләре бар. Кыскасы эш җитәрлек үзләренә. 19 елны агростап арт программасына кирип, шул программа буенча эшлибез. Шулай ук югары мәлемдә федераль программа буенча яңартылган Басарай елгасы күпере дә аерым игътибарга алынды. Бу күпер авылның бер урамын икенчесе белән тоташтыра. Халык йөрөй, бабайлар килә җомгаларга. Семинарда катнашучылар әле быел гына төзекләндерелгән мәчет белән дә таныштылар. Авылның имамы Айрат Хәзрәт Солтанов мәчеттән кеше өзелмәвен, яше карты намазга йөрүен җиткерә. Семинар барышында янгын куркынычсызлыгы хезмәте бүлекчәсе дә каралды. Шәһәрдән ерак авылларда гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта мондый хезмәтләрнең ярдәме бик зур. Районның 8 җирлегендә шундый янгын сүндерү пункты эшли. Һәрбер җирлекнең халкы бәхетле үзенең җитәкчесе белән диләр бит. Менә бу җирлектә безнең тырыш халык яши, бик күп мал тотып яшиләр монда. Безнең иң күп маллы хуҗалык авыл җирлеге безнең шушы югары мәлем авылы. Семинарның пленар өлеше авыл мәдәният йортында узды. Югары мәлем авыл җирлегенең социаль көнкүреше үзара салым хисабына башкарылган эшләр белән җирлек башлыгы Ленар Сибгатуллин таныштырды. Республиканың мөгезле терлекләрендә ачыкланган бруцеллез йогышлы авыруы турында, аннан саклану чаралары хакында районның баш ветеринар табибы Фуат Исламов сөйләде.
Адиля Бурханов, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында халкыбызның күренекле язучылары Аяз Гыйләҗев һәм Арпад Галгоцинның 95 еллыгына багышланган халыклар күңеленә үтеп керик дип исемләнгән кичә узды. Быел мәшһүр татар язучысы Аяз Гыйләҗевнең китаплары венгр теленә тәрҗемә ителеп бастырылды. Теманың дәвамы алдагы язмада. Казан Федераль университетында зур чара. Әдәбият галиме Миләүшә Хәбетдинова Аяз Гыйләҗевнең ягез бердәгә әсәрен венгр телендә бастырып чыгаруга иреште. Әлеге проектның Минтимер Шәймиев ышанып тапшырган булган. Без Аяз абыйның яңа тәрҗемәләренең презентациясын уздырабыз, яңа китапларының презентациясын уздырабыз. Казакстан Венгрия консуллары да биредә. Аяз Гыйләҗевнең мирасы барлык төрки дөнья өчен әһәмиятле. Аның әсәрләре аркылы теге җәмгыять элекке шулчыр, ләкин шуның белән бергә тормышка хас булган, кешеләрнең табигатенә, үзара мөнәсәбәтләренә хас булган шушындый күренешләр тасвирланган иде. Шуңа күрә аның иҗаты татар әдәбиятында менә бер кабатланмас шушындый мирасны тәшкил итә. Һәм без инде аны менә шушындый алдагы буыннарга җиткерергә тиеш. Татарстан рәисе Рөстәм Миниханов булышуы белән 2021 елда Нью-Йоркта язучының китаплары басылып чыкты. Ә бит үзе исән вакытта Аяз Гыйләҗевнең әсәрләре катгый тәнкыйтькә дучар була. Ул вакытта аны Фуат Галимуллин яклап чыга. Төркиядә никадәр уңышлы кабул ителә, яратып кабул ителә Аяз Гыйләҗев әсәрләре һәм инде менә Венгрия укучыларында да аның иҗатындагы иң үзәктә торган әсәрләрнең берсе алар телендә мәгълүм булды. Арпад Галгоцинның бездә булып китүе, Казанда булып китүе, аның белән тыгыз элемтә булдыру, ул Аяз Гыйләҗев иҗатын пропагандалауга, дөнья күләм танытуга, Төркия дөньясында танытуга шул исәптән ул бик зур йогынты ясады. Казан Федераль университеты Аяз Гыйләҗев исеме белән тыгыз бәйләнгән. Ул бирегә 3 тапкыр укырга кергән, ләкин укуын тәмамлый алмаган. Шуңа да карамастан университетта аның барлык әсәрләрен диярлек өйрәнәләр. Миләүшә Гыйльфанова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе дәвам итә. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. 7 декабрь көнне Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Исламия Махмутованы искә алу кичәсе узачак. Кичәдә Исламия Махмутова башкарган спектакльләрдән видео язма әзекләре күрсәтелә. Артистка башкарган җырлар яңгырый. 8 декабрь көнне Килмешәк спектакле. Нәкыйп сугыштан соң язмышына буйсынып Канадага килеп эләгә һәм тормышын өр-яңа биттән башлап җибәрә. Көннәрдән бер көнне Совет гражданнарына кире СССРга кайтырга рөхсәт ителә дигән хәбәр килә. Канадага килеп, бик дөрес эшләгәнбез без синең белән. Дөрес. Шәрик клубында балалар өчен рәсем ясау буенча остахана көтелә. Нәни дусларны биредә көтеп калабыз. Кәрим Тинчурин театрында үткән юлың данлы театр дип исемләнгән экскурсия. Биредә сез театр тарихы белән якынрак таныша аласыз. Хәзинә милли сәнгать галереясында Кытай рәссамы Лулинның Урманның икенче ягы исемле күргәзмәсе ачылды. Рәссам табигать аша кешенең эчке дөньясын чагылдыра. Габдулла Тукай музейына рәхим итегез. Музей 1986 елда ишекләрен ача. Казанның иске татар бистәсенең иң матур биналарының берсендә урнашкан. Экспозиция Тукайның тормыш юлын һәм иҗатын чагылдыра. Уважаемые гости, мы рады видеть вас в литературном музее знаменитого татарского поэта Габдуллы Тукая. 20 гасырның күренекле татар рәссамы Әмир Мәҗитов исемендәге музейга чакырабыз. Музей 2005 елда ишекләрен ача. Биредә Татарстан, Ярославль һәм Кырым пейзажлары, портретлар, натюрмортлар тәкъдим ителгән. Музейда шулай ук рәссамның шәхси әсбаплары белән якынрак танышырга мөмкин.
29 декабрға қадар Хәзинә Милли сәнгать галереясында Харис Абдрахман улы Якупов һәм аның укучылары эшчәнлеген чагылдырган күргәзмәгә чакырабыз. Биредә Фәрит Якупов, Зөфәр Гыймаев рәсемнәрен күрергә мөмкин. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген 4 декабрь көнне Татарстанның халык шагыйре, публицист, җәмәгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Бөек Ватан сугышы каһарманы Сибгат Хәкимнең тууына 112 ел. Күренекле әдипнең күп кенә әсәрләре көйгә салынган, төрле халыклар телләренә тәрҗемә ителгән. Сибгат ага Хәким тормышы һәм иҗаты белән тулырак Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Татарстанның халык шагыйре, публицист, җәмәгать эшлеклесе Сибгат Хәким, Сибгат Таҗи улы Хәкимов 1911 елның 4 декабрендә Казан губернасы Царево-Кокшайск йөзе, хәзер Татарстан Республикасы Әтнә районының Күлле Киме авылында 2 крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Туган авылында 7 еллык белем алгач, пионер вожатый булып эшли. 1931 елда Казанга килеп, Тат-рабфакка укырга керә. 2 курстан Казан педагогика институтына күчерелә. Беренче шигырьләре республика матбугатында 30 еллар башында басыла башлый. 1937 елда институтны тәмамлаганнан соң Татарстан китап нәшриятында Совет әдәбияты журналында эшли. 1938 елда беренче җырлар исеме белән яшь шагыйрьнең тәүге китабы дөнья күрә. Шул ук елда ул язучылар берлегенә кабул ителә. Сибгат Хәкимнең башлангыч чор иҗатындагы нечкә лиризм, хис, тойгы ихласлыгы, халыкчан образлылык, шигъри формадагы төгәллек алга таба тагын да камилләшә. Сугышка кадәр шигъри остазы Габдулла Тукайга багышланган Пар ат, шагыйрьнең балачагы поэмалары басылып чыга. Әйтергә кирәк, Тукай темасы шагыйрь иҗатында аерым урын били. Ул Тукай образын аерым шигырьләрдә, шигъри циклда, поэмаларда гәүдәләндерә. 1941 елның июнендә Сибгат Хәким Кызыл армия сафларына алына һәм запастагы хәрби берәмлектә хезмәт иткәннән соң кыска сроклы курсларга җибәрелә. 1942 елның маеннан хәрәкәттәге армиядә. Бөек Ватан сугышының канлы бәрелешләрендә, Ржев һәм Курск дугасындагы сугышларда катнаша. Фронттагы батырлыклары өчен Кызыл Йолдыз ордены һәм медальләр белән бүләкләнә. Хәрби хезмәттән 1946 елда утлар сулар кичкән Олпат ир булып айта. Сугыштан соң Совет әдәбияты журналында эшләвен дәвам итә. 1950 елдан язучылык эше белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнә. Сугыш темасы Сибгат Хәким иҗатының буеннан буена сузыла. Фронт шартларында солдатларның рухи көчен, хис кичерешләрен шигырьләр һәм тыгыз шигъри циклларда чагылдырган автор сугыштан соңгы елларда сугыш турында эпик колачлы әсәрләр иҗат итә. Курск дугасы, Дала җыры, Бакчачылар, Туга, Торыгыз Мусалар, Немец дәфтәреннән, Карловы Вары шигырьләре, Эзлиләр Европа буйлап, Куги шигырь поэмаларында сугыш күренешләрен дәһшәтле чын барлыгында җанландырган күрсәтү, драматик язмышларны тасвирлау, халык батырлыгы һәм милләт язмышы турындагы уйланулар, фәлсәфи фикерләр белән үрелеп бара. Ватан сугышы шагыйрьнең гуманистик тойгыларын, патриотик хисләрен тирәнәйтүгә, аның гражданин шәхес буларак чыныгуына, җитлегүенә хәлиткеч йогынты ясый. Сибгат Хәким иҗатындагы үзәк темаларының тагын берсе туган җир, туган халкы темасы. Аның күп әсәрләре туып үскән Казан арты төбәгенә, аның табигатенә, кешеләренә, татар халкының хәзерге һәм үткән тормышына, туган телгә багышлана. Әдипнең поэзиясенә дөньяны оптимистик кабул итү,
милли үзенчәлек, халыклар дуслыгына дан җырлау хас. Ул шулай ук татар әдәбияты вәкилләре, рус һәм күп милләтле совет әдәбияты, иҗат психологиясы турындагы әдәби публицистик мәкаләләр, күп санлы популяр җыр сүзләре авторы. Мәкаләләре һәм җырлары аерым җыентыклар булып басыла. Әсәрләре башка телләрдә дә дөнья күрә. Сибгат Хаким КПССның Татарстан өлкә комитеты әгъзасы, Татарстан югары советы депутаты, Казан шәһәр советы башкарма комитеты депутаты, Татарстан язучылар берлегенең идарә әгъзасы һәм язучылар берлегенә кабул итү комиссиясе рәисе буларак гомере буе зур җәмәгать эшчәнлеге алып бара. Аның иҗади һәм иҗтимагый эшчәнлеге хөкүмәт тарафыннан югары бәяләнә. Тыныч тормыштагы казанышлары өчен ул Ленин ордены, Октябрь революциясе һәм хезмәт кызыл байрагы орденнары белән бүләкләнә. 1960 елда КСРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлегенә, 1970 елда РСФСРның Максим Горький исемендәге дәүләт бүлегенә лаек була. 1986 елда аңа беренчеләрдән булып Татарстанның халык шагыйре исеме бирелә. Сибгат Хаким 1986 елның 3 августында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. 1981 елда туган авылы Күллек Кимедә шагыйрьнең тормыш юлы һәм иҗатына багышланган музей ачыла. 2007 елдан Казандагы яңа урамнарның берсе аның исемен йөртә. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр була? Кунаклар килү көтеләме? Хәерле көн, Чулпан, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саф Татарча балалар радиосы Ямми музыкантлары белән берлектә Саф музыка проектының чираттагысын тәкъдим итәргә торалар. Шул уңайдан кунакка проект җитәкчесе Чулпан Яркәева һәм яшь җырчы Кәрим Галиевны көтәбез. Проектның максатлары турында да искәртеп, нәтиҗәләренә тукталып китербез. Әле менә Кәримне туры эфирда җырлатып та карыйсым килә. Бу яшь башкаручы өчен әлбәттә сынау булыр. Ул аны ничек узар, бергәләп карарбыз. Инде берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.